Бөҗәкләр дөньясы бик кызык һәм үзенчәлекле. Әйдә, аларны бергәләп өйрәник. Бу күбәләк. Бергәләп кабатлыйбыз. Күбәләк. Афәрин. Ә бу камка. Кабатла. Камка. Дөрес. Ә монысы шикерткә. Кабатлыйбыз. Шикерткә. Афәрин. Бу өнә карагы. Кабатла. Менә карагы. Нәкъ шулай. Бу кырмыска. Бергәләп кабатлыйбыз. Кырмыска. Афәрин. Ә бу төкле тура. Кабатла. Төкле тура. Искиткеч. Монысы шипшә. Кабатлыйбыз. Шипшә. Афәрин. Бу чебен. Кабатлыйбыз. Чебен. Нәкъ шулай. Ә монысы чирки. Кабатла. Чирки. Дөрес. Ә бу? Үрмәкүш. Әйе, ләкин үрмәкүч бөҗәк түгел. Без аларны тәпиләр санына карап айырабыз. Бөҗәкләрнең 6, ә үрмәкүчләрнең 8 тәпие бар. Ә монысы бал кырты. Бергәләп кабатлыйбыз. Бал кырты. Афәрин. Бу май кыңгызы. Кабатла. Май кыңгызы. Нәкъ шулай. Достым, бүгенге сүзләрне син дөрес истә калдырдың микән? Тикшереп карыйк әле. Күбәләкне тап. Менә ул. Афәрин. Камканы тап. Таптым. Дөрес. Кырмысканы тап. Менә ул. Нәкъ шулай. Афәрин, син барысын да дөрес әйттең.